ике күзебез бар. Шуңа карамастан без һәр вакыт ике сурәт түгел, бер бөтенне күрәбез. Бу ничек булырга мөмкин соң? Кешеләр, хайваннар кебек үк бинокуляр күрүгә, ягъни ике күз белән дә күрүгә ия. Һәр күз белән кабул иткән рәсемнәр бер-берсенә тәңгәл диярлек, ләкин тулысынча түгел. Чөнки безнең күзләр берникадәр аерыла. Әмма күп вакыт без моны сизмибез дә, чөнки күз алдында бер бөтен сурәт күрәбез. Күзләр бер төрле карамый дип әйтергә була. Әмма без моны бөтенләй тоймыйбыз. Безнең баш мие бер-берсенә туры килми торган ике рәсемне бер бөтен итеп берләштерергә сәләтле. 20нче гасыр уртасында үткәрелгән тикшеренүләр ике күзнең дә челтәр катлавында барлыкка килә торган сурәтләрнең баш миенең бер үк урынында теркәлүен күрсәтә. Алар бер-берсенә куелып, без күзләребез белән күрергә күнеккән дөньяның бер бөтен образы барлыкка килә дә инде. Ягъни без баш мие белән күрәбез диярлек, чөнки күрү процессының 90% нәтиҗәсе баш миенең эш нәтиҗәсе булып тора. Соңгы вакытларда галимнәр безнең баш мие без уң һәм сул күз белән күргән сурәтләрдәге иң вак аерымлыкларны да терки дип ачыклыйлар. Һәм нәкъ менә шушы аермалыклар күз аллавыбызга 3 үлчәмле эффект бирә дип табалар. Объект никадәр якынрак урнашкан булса, 3 үлчәмле эффект шул кадәр көчлерәк чагылачак дигән нәтиҗәгә киләләр. Чөнки бу очракта ике рәсем арасындагы аерма зуррак булачак. Предметка кадәр ара никадәр зуррак булса, безнең предметлар күләмен күрү сәләтебез шул кадәр азая. Күзләр баш миенә бик күп мәгълүмат бирәләр. Мәгълүматны күздән баш миенә тапшыручы каналның үткәрү сәләте интернет-провайдер каналының куәте белән чагыштырырлык. Әмма ераклыкны бәяләгәндә без бинокуляр күрүне генә кулланмыйбыз. Рәсем, сурәтләр формалашканда безнең баш мие шулай ук фокус алмашынуын һәм кайбер оптик күренешләрне исәпкә ала. Без бер күзебезне япсак та, предметларны барыбер күләмле итеп күрәчәкбез. Чөнки 3 үлчәмле күрүгә күнеккәнбез. Ягъни кеше яраклыкны бер күз белән дә дөрес кабул итә ала. Без дөньяны бер бөтен итеп күрсен өчен ике челтәр катлауда да бер төрле сурәтләр булырга тиеш. Мондый күренешләрдәге үзгәрешләр бер үк вакытта күз хәрәкәте белән бергә булырга тиеш. Челтәр катлавы зур түгел. Шуңа күрә без тайпылышлар булган очракта рәсем, сурәтләрнең бер бөтенлеге дә бик үк аерылмый. Ләкин күзләрнең хәрәкәте камил рәвештә синхронлаштырылган. Без нәрсәдер караганда, күзләр автомат рәвештә як-якка хәрәкәтләнәләр. Бу күренеш саккады, ягъни сикерешле хәрәкәтләр дип атала. Саккадалар организмдагы иң тиз хәрәкәтләр. Һәр секунд сайын кеше күзе гомуми алганда 900 градусны кулачлый. Безнең күзләр горизонталь рәвештә хәрәкәт итеп кенә калмыйча, без башыбызны борган вакытта да күзләр белән бер предметта фокусны тота алабыз. Шулай күзләребез белән төрле ераклыктагы объектларны күрү өчен капма-каршы юнәлештә тиз хәрәкәт итә алалар. Күзләребез якын тирәдәге объектта фокуслашканда, алар бер-берсенә борылалар. Әгәр дә без ерактагы предметларны карарга теләсәк, ике күз дә бераз бер-берсеннән аерыла башлый. Төрле ераклыктагы предметларга күз карашын күчергәндә, барлыкка килгән аерма ике булып күренү безнең баш мие тарафыннан рәткә салына. Ачык күрмәү яки тонык күз күреме ешрак күз проблемалары белән бәйле түгел, баш миенең күрү кабыгы кабул итү кыенлыклары белән бәйле. Чөнки безнең күзләр сурәтләрне баш миенә кадәр илтеп җиткезә торган аппарат кына булып тора. Алынган мәгълүмат баш миендә бәяләнә. Баш мие күзәнәкләре алынган сигналлардан образны формалаштырырга тиеш. Безнең баш миебез һәр вакыт тулы бер рәсем алсын өчен ике күз алмаса да синхрон хәрәкәтләнә. Шуңа күрә күренми торган өлкәләр күрү шикләренең читләре буйлап урнашкан. Бу әйләнә-тирә кабул итүне һәм объектларда фокусны тотуны гадиләштерә. Әгәр дә кеше күзләрне як-якка аера алса,
ул чагында төрле объектларга карый алар иде. Ләкин үзәктә күзләр күрә алмый торган зона барлыкка килер иде. Һәм баш мие пространствода нинди ноктага юнәлергә кирәклеген аңламас иде. Күзләрнең синхрон хәрәкәтләре күзнең ички ягындагы каналлар аша тоташкан нерв системасы нәтиҗәсендә тормышка ашырыла. Югарыда тасвирланган бөтен нәрсә муҗиза түгелмени? Һәм аның үзеннән үзе очраклы рәвештә, аңлы рәвештә барлыкка килергә мөмкин булуына ышанырга мөмкинме соң? Яки шулай да безнең күз карашыбыз кебек камил система шәфкатьле барлыкка китерүченең безнең өчен бер рәхмәте булып торганын таныргадыр.